Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова. Бүгінгі шығарылышта. Урамнар неге қораңға, яктырткычлар эшләмәүнең сәбәбе һәм урам утларын көйләү турында безнең репортаж. Чыршы басып торчы Мөслим түрендә район үзәгендә яңа елга әзерлек башланды. Мөмкинлекләре шикле булса да, тормышны яратулары шиксез. Мөслимдә инвалидлар мөмкинлеге дәвам итә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Урамда кыш, тик бу төзелешләргә киртә була алмый. Мөслим хуҗалык-ара төзелеш оешмасы шундый фикердә. Бүген алар күп фатирлы йорт төзи. Төзелеш барышы турында Лилия Шәймиева. Мөслимнең Банык урамында барган төзелештән күпләр хәбәрдардыр. Район мәдәният йорты артында 3 катлы күп фатирлы йорт күтәрелеп килә. Август ayında biz башлаган 18 квартиралы жилой домны. Бу инде безнең беренче объект түгел. Бүгенге көндә пока безнең эшли 4 кеше. Понедельниктан тагын 12 кеше килер дип уйлыйбыз. Планлаштырабыз, где-то бер 22 елның 4-нче кварталында бетерергә алабыз. 18 фатирлы йорт төзелешенең нигезе эшләнеп бетеп, бүген төзүчеләр йортның диварларын күтәрү белән мәшгуль. Оешманың үз эшчеләре алтын куллы осталар. Алар гомерләрен яраткан һөнәрләренә багышлаганнар. 5 yıl bulaydı, 5 yıl işlerinde. Ekerinden bir şey öğrendiğinde. Bara, ekerinden nasıl olay? Bu hünerge özüm öğrendim indi, işli. İndi birinci yurtkana tügül. Baytak saldık indi, tübeler de yapağız. Yırpışında salağız. Varsın da işliyoruz indi. Йорт төзелеше киләсе елның көзендә төгәлләнер дип көтелә. Әлеге йорттан социаль ипотека буенча яисә сатып фатир алырга була. Үзәктә төзелгән йорттагы фатир бәяләре дә очсыз булмас шәт. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Соңгы арада урамнарның яктыртылуына карата зарланучылар күп. Мөслимнең кайбер урамнарында яктырткычлар эшләми. Урамнарның тиешенчә яктыртылмавының сәбәбе нидә? Шул хакта алдагы материалда. Район үзәгендәге кайбер урамнарда яктылык җитми, кайберләре бөтенләй караңгылыкка чумган. Төнлә яп-якты булган үзәк урамнарда да яктырткычлар эшләми. Сәбәбе нидә? Һаваның менә шундый яңгырлы һәм кичкә катыру аркасында инде күп кенә проблемалар китереп тудырды. Бу ут мәсьәләсе буенча безнең кайбер урамнарда авария барга килде. Бу инде безнең кооперативный Октябрьский перекрестогын алып, безнең ТКР дибез инде. Шунда хәтле Пушкин урамы проводасы өзелде дип әйтергә, замыкание барга килде инде и шуның буенча хәзер безнең ут караучы җегетләребез шуларны рәтлиләр. Һава торышы еш үзгәрү, дымлылык күп булу нәтиҗәсендә электр линияларында кыска ялганыш, замыкание очраклары ешая. Шул сәбәпле кайбер яктырткычларга электр линияларына зыян килә. Махсус комиссия электр линияларын тикшереп чыкты. Бүген өзеклекләрне төзәтү өстендә эш бара. Авариялар бүгенге көндә безнең кооперативный урамында, прокуратура каршында. Анда хәтәр инде ул, узак ясый саплашаганы. Кичә генә менә безнең тагын бер авария булды, Җәмбик мәчетендә. Тоже обрыв булды, өзелде. Һәм инде безнең 3нче обрыв менә шунда Пушкинда иде. Пушкин администрациясеннән башлап Дикскә кадәр янмый иде. Бүгенге көндә егетләр чыгып инде аны вакытлыча ясап куйдылар. Бу инде безнең язга кадәр яначак. Ел сайын безнең программа буенча утлар куела. Шулай инде үзара салым башлыйбыз без күп кенә утларны. Менә Первомайскиларда быелны куелды безнең, Октябрьский урамнарында быелны куелды. 254 лампочка программа буенча алмашынды. Һәм инде менә киләсе елда тагын 154 лампаны алмаштырырга җыйнабыз. Яңа урамнарда дип әйтергә кирәк, 5-й провод юк. Лампочкалары бар, но 5-й провод куелмаган. Шуңа күрә урам утына кушылмаган. Шуларны быелны карап бетерәсе бар. Кайбер урамнарда яктырткычлар эшли башлады, шулай да белгечләргә эш җитәрлек әле. Яктырткычларны сафка бастыру буенча эш дәвам итәчәк. Кыенлыклар вакытлыча, проблемалар хәл ителәчәк дип белгечләр. Якты Мөслим оешмасы бер үк вакытта лампаларның яктырту вакытында көйли. Мөслим урамнарында ут иртәнге 5-тән 8-гә кадәр һәм кичке 3-тән төнге 12-гә кадәр яначак. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Яңа елга да санаулы гына көннәр калып килә. Бәйрәмгә әзерлек инде башланды. Бу көннәрдә Мөслимдә үзәк чыршы кую эше бара. Район үзәген бизәү, яңа ел шәһәрчеген төзү эшләре дә башланды. Декабрьгә керү белән күпләр бәйрәмгә әзерләнә башлый. Итүренә чыршы бизәп куя, тәрәзәләргә, урамга гирляндлар элүчеләр, сыннар ясаучылар да бихисап була. Ул ялкына безнең яңа елга улларны, яшьләрне, балаларны күңел ачу өчен иштыралар. Бүген азрак карда яуды, киләчәктә карлар күп булып,
Күннең bütün кешегә сәламәтлек булсын. С приходом декабря мы наряжаем дома елку. Внуки радуются елке. Вот здесь мы с Любовью наряжают елку. Очень высокая, красивая будет. Müslümde yol kasabik üdünçelikli biz yılda balalarını, anıklarını şuşundap gelip kürsətib alıp qaytabı яңа yıllar sizge, яңа oңuşlar getirsin, selamet bulağız. Тик быелгы кыш кары белән сөендермәялек. Шулай да бәйрәм яме биреп торсын дип, Үзәк мәйданда Пушкин урамында яңа ел чыршысы урнаштырылды. Бу эшне Мөслимнең төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе егетләре башкарды. Үзәк мәйданга чыршы куябыз. Бүтән елдан бик матур утырган иде. Үзебезнең балаларны куандыра. Быел да Алла бирсә, быел икенче төрле матурлык булыр дип уйлыйбыз инде. Чыршы кебек матур булып балкып торсын безнең яңа ел көнендә. Безнең мөслимебездә бик матур итеп елка куеп торалар инде хәзер менә бу көндә бу инде үзебезнең район халкы өчен бик зур горурлык булачак инде, бик нык матурлыйлар инде. Алла бирсә инде бездә үзебездә өйләребезгә елкалар куярбыз, балаларыбызны, аныкларыбызны сөендеребез дип торабыз. Алдагы еллардан аермалы буларак быелгы чыршы тимер каркаслардан гына гыйбарәт булмыйчак. Халыкның үтенеч киңәшләрендә исә тотып, тимер урман сылуы яшел алыска да күмеләчәк. Чыршының утлары 15 декабрьдә кабыныр дип көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Узып баручы атна инвалидлар 10 көнлеге кысаларында үтте. Әлегә 10 көнлек ел сайын төрле чараларга бай була. Бу елда коронавируска бәйле вазгыятькә карамастан, мөмкинлекләре чикле райондашларыбыз өчен бай программа тәкъдим ителде. Инвалидлар 10 көнлегенең иң зур, иң мөһим вакыйгасы хәйрия марафоны. Ник дигәндә, әлеге чара райондагы барлык оешма предприятиеларны кулачлый. Мөмкинлекләре чикле райондашларыбыз һәркем кулыннан килгәнчә ярдәм кулын суза. Хәйрия марафонының исеме дә без бергә бит. Biz birge Xayriya марафонын район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Рафаэль Демидов ачты. Ул игелекле эшләрне башкаруда 10 көнлек белән генә шикләнмәскә чакырды. Районның имам-мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатуллин Аллаһы Тәгаләнең без адәм балаларына биргән нигъмәтләре турында искәртте. Бүгенге көндә районыбызда 1797 инвалид исәпләнә, 124 бала инвалид статусына ия, һәм инде шушы хәйрия ярминкәсе оештырылды. Һәм шушы хәйрия ярминкәсе һәм инде хәйрия марафонына кергән акчалар шушы инвалидларга, мохтаҗ инвалидларга акчалата ярдәм булып бүленәчәк. Менә шул декада кысаларында, менә шундый кешеләребез бар икән инде, алар безнең 1700-дән артык, алар берсе дә читтә калмасын иде. Һәр берсенә дә кемгә җылы сүз, кемгә инде ниндер ярдәм күрсәтсәк иде. Материал ярдәме ул, акчалата ярдәме, ничек кенә булмасын, менә берсе дә читтә калмасын иде. Инде бу марафон үзенә күрә ярдәм бөтен яктан да. Ни өчен дигәндә, чөнки иң авval кеше үзе гыйбрәтләнә, шушы кешеләрне күреп, икенчедән без ярдәм итәбез авыр халәттәге булган инвалидларга, йөри алмый торган, күрә алмый торган кешеләребезгә, якыннарыбызга. Һәм өченчедән инде үзебез аларның халәтләрен күреп, аларның мәгышәтләрен күреп, үзебез дә ниндидер нәтиҗә ясап һәм дөрестән дә мин сау сәламәт икәнлеген аңлап, шөкер итәргә үзенә күрә бер сәбәп тә булып тора. Марафонда районыбызның хөрмәтле шәхесләре, район үзешчәннәре чыгыш ясады. Мөмкинлекләре чикле булса да, көчле рухлы райондашларыбыз турында Мөслим телевидениесе әзерләгән сюжетлар күрсәтелде. Инвалидлар декадасы уңайыннан районыбызда төрле чаралар үткәрелә. Бу безнең инде инвалидларга ярдәм итү акциясе гына түгел, актив тормыш позициясына чакыру, аларны чыгару, аралаштыру өчен дә оештырыла. Мәдәният йортларында да алар концертлар, спектакльләр карарга килсеннәр өчен. Аларда нәкъ сәламәт кешеләргә нинди шартлар тудырылса, алар да нәкъ шушы шартлардан файдалансыннар иде. Безнең картлар йортында да бүгенге көндә 50 кеше тәрбияләнә. Аларның һәммәсе дип әйтергә кирәк сәламәтлеге чикле гражданнар. Бу елны бик күп күләмдә безнең Исламов Илгиз Закиевич, аның тормыш иптәше Кадрия Яхпаровна ярдәм күрсәтү учреждениегә, шулай ук Розалия ханым Абдрахманова өзенең зур ярдәмен күрсәтә. Һәм инде һәрбер райондашка рәхмәт әйтәсе килә безнең учреждениегә ярдәм йөзеннән күчтәнәчләр, бүләкләр китергәннәр өчен инде өлкән. Ярдәм итү дигән сүз, әлбәттә ки, ул безнең теге матди яктан гына, мал белән генә түгел. Ярдәм итү инде ул безнең хәтта сүз белән дә, караш белән дә,
ниндидер мөгамәлә белән дә, хәл белән дә булырга мөмкин. Менә шуның өчен без әлбәттә ки кем генә булмыйк, нәрсә белән генә шөгыльләнмик, һәр яктан да бер-беребезгә ярдәм кулын суздырырга тырышырга тиешбез. Ише хәтта Пәйгамбәрбез үзенең хәдисендә әйтә, хәтта бер-берегез белән күрешкән вакытта да бер-берегезне елмаеп каршы алыгыз. Хәтта менә шушы елмаю да һәм күркәм сүз дә кешене юатырга һәм кешенең күңелен күтәрергә сәбәп булырга да мөмкин. Без бер генә көндә түгел, яки 10 көн дәвамында гына түгел, ел дәвамында һәм даими һәр вакыт аларга үзебезнең игътибарыбызны, ихтирамыбызны җиткереп яши алсак иде. Аларның күңелләрен ничек тә үзебезнең якты, җылы карашыбыз белән, аларга булган ягымлы, ихтирамлы йөзебез белән, аларга булган ярдәмнәбез белән аларның күңелләрен күтәрә алсак иде. Сәламәтлекләре чикле райондашларыбызның кул эшләреннән күргәзмәдә әзерләнгән иде. Марафонда катнашучылар товарларны яратып алды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә Мөслимдә ярминкә гөрләде. Ярминкәдә инвалидлар 10 көнлек уңаеннан оештырылган иде. Узган шимбәдә Мөслимнең үзәк урамында ярминкә үтте. Инвалидлар декадасы кысаларында уздырылган беренче кышкы ярминкәдә халыкка үзебезнең җирлектәге фермер хуҗалыклары, шәхси хуҗалыклар, ит, сөт продуктлары тәкъдим итте. Үзләрендә үстергән хуҗалыклар, фермер хуҗалыклары, индивидуаль хуҗалыклар байтак кына ит чыгардылар. Сыер ите бик күп, ат ите дә бар, каз итләре төрле киптерелгәне, тузланганы, аның фатирахалары бөтенләй бердә бар. Кирәк кешегә нәрсә алышлар дип башында алып була. Сатып алучыларга киң ассортиментта тонна, кош итләре дә тәкъдим ителде. Яшелчә, җиләк, җимешләр дә кулай бәядән булуы белән сөендерде. Ярминкәгә чыктык, кирәк әйберләрне алдык. Һәр вакыт шулай булып торсын. Күрше кешеләр белән күрештек. Гөрләп тора ярминкәләр. Ярминкәдә нәрсә аласың кирәк шул бар. Бүген дә бик бай. Балыкның нинди кирәк шундый бар. Бүген суыр балык алдым. Җимешнең нинди кирәк, итнең нинди кирәк. Сарык ите белән үрдәк ите күренми. Бәйрәмнәр күңелен тутмаyan килгән кешеләр рәхәтләнеп сатсыннар, мәйдан яңгыр гына яумасын килгән кешеләр билгеле. Килгән бит ул. Менә миндә җимешләр калырга дип кенә чыктым. Алдым да мәйдан кайтып кайттым. Менә дип. Шулай аяк асты тойга. Барыйбызлар бар кирәк кешегә. Без коя баллар сатучылар. Ошык. Кешеләр булай нормальный. Якын тирә шәһәрләрдән килгән сәүдәгәрләрнең җылы өс һәм аяк киемнәрен дә яратып алды райондашларыбыз. Фаиза кооперативы Акмай белән сату итте һәм ярминкәдә катнашучыларына кайнар коймак, җылы чәй белән сыйлады. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Сишәмбе көнне мәктәпләрдә тормыш дәресләре үтте. Дәресләр тормыш игелекле эшләр өчен бирелгән исеме астында узды. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә узган дәрескә район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин килде. 7 декабрь көнне район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин Мөслим урта мәктәбе укучылары белән очрашты. Чара үзенчәлекле һәм кызыклы булуы белән аташлы булды. Бик матур сөйләшү булды, әңгәмә булды укучылар белән. Алар үзләренең кызыксындырган сораулар бирделәр. Аларны кызыксындыра инде, менә кая укырга барырга, сез кем булып укыдыгыз, Казанга барып булмас микән институтларны карап кайтырга дип бу сораулар шатландыра. Балаларның киләчәккә значит уйлары бар, киләчәк турында уйлыйлар. Мөслим урта мәктәбе укучыларының тапкыр зирәк булулары аларның сорауларында да чагылыш тапты. Укучылар үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алып кына калмадылар, үзләренең теләк хыяллары белән дә уртаклаштылар. Без бүген Альберт Робертович белән әңгәмәдә булдык. Ул бик гади кеше икән. Без биргән бөтен сорауларга җавап бирде. Һәм безне 11 класс сыйныф укучыларын Казанга алып барам диде, институтлар күрсәтергә, экскурсияларга. Безгә әңгәмә бик ошады. Худайның бер бирмеш көнендә бер матур як белән ашылыйк. Һәр кемнең гомере бер генә яхшылык эшләргә ашыгыйк. Әлеге сыйныф сәгатендә без яхшылык, михрибанлык, игелеклелек турында сөйләштек. Һәм бу чараларны алдагы көннәрдә дә дәвам итәргә, укучыларга төпле белем бирергә ясын. Инвалидлар декадасы кысаларында мәктәптә хәйрия ярминкәсе дә узды. Укытучылар да, укучылар да бу ярминкәне оештыруга һәм үткәрүгә актив катнаштылар. Без ашы түгәрәгенә йөреп төрле ризыклар пешерергә өйрәндек. Менә хәзер инде хәйрия ярминкәсендә катнашабыз. Бүгенге ярминкәбездә укучылар теләп катнашалар. Йөрәктән йөрәккә дип атала бүгенге ярминкәбезнең исеме.
инде ничә еллар дәвамында үткәреп киләбез. Һәм инде шушы ярминкәдән җыелган акчаны инде без инде инвалид балаларга бүлеп бирәбез. Еш аш-су осталарының әти-әниләре ярдәме белән ярминкә өчен пешереп алып килгән тәмле ризыклары юн бәядән генә сатылды. Игелек ярминкәләре бу көнне һәр мәктәптә узды. Мондый чараларның мәктәпләрдә традициягә әйләнүе, ел саен анда күбрәк кеше катнашуы сөенечле хәл. Якыннарыбызга ярдәм киләчәктә дә тормышыбызның нигезе булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Марибулер төп мәктәбе тормыш дәресенә Мөслимин форумнан кунаклар кабул итте. Мәктәптә укучылар бик күп булмаса да, бик матур күңелле чара әзерләгәннәр иде. Марибулер төп мәктәбе милли мәктәп. Кунакларны да балалар 4 телдә сәламләде. Укучылар татар һәм мари телләрендә җырлар башкарды, биюләр күрсәтте. Тәрбия эшләре муниципаль проектларында нигезләнеп, югары дәрәҗәдә оештырыла. Укучыларыбызда игътибарлылык, тормышчанлык, максатчанлык кебек матур сыйфатлар тәрбияләүдә тормыш дәресләренең әһәмияте бик зур. Балалар дәрескә кунак булып килгән Мөслим матбугат үзәге җитәкчесеннән үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар алды. Сораулар нигездә Мөслим информ эшчәнлегенә, журналистикага кагылышлы иде. Без бүген районыбызның күренешле шәхесе Римма Авзалова белән очраштык. Ул безгә үзенең хезмәт юлы, журналистлык эшчәнлеге белән таныштырды. Безгә шундый матур хисләр калдырды бу очрашу. Үзебезгә күп кирәкле мәгълүмат алдык. Рәхмәт сезгә бик зур. Biz özümüzün məktəbimizdə yarmarkalar uyuşturabız, həm akşaların bizning özümüzün avuldağı invalid balalarga birəbiz. Həm hər bir klassda bizning turmuş bizə izgilik qılır üçün birilgən deyən klass saatləri ötkərəbiz. Bizning balalar hər bir invalidlərə buluşurğa tırışalar, çünki bizning tüp maqsad mənə bugündən alıb özümüzün turmuşumuzda invalid balalarga buluşurğa. Мәктәпнең 124 еллык тарихы бар. Кызганыч балалар саны аз, 25 укучы. Тик егет-кызлар бик актив. Тормыш дәресендә дә алар үзләре иҗат иткән шигырьләрне укыды, драма түгәрәге әкияттән өзек күрсәтте. Сегодняшний воспитательный час прошел в рамках декады инвалидов. Встреча с известными людьми, внесшими свой вклад в развитие нашего района, воспитывает в детях милосердие и доброту. И они обязательно вырастут достойными людьми своей малой родины, своей деревни, района и республики. Инвалидлар мөмкинлеге уңайыннан мәктәптә ярминкәдә оештырылган иде. Ярминкәдән кергән акча мөмкинлекләре чикле кешеләргә ярдәм өчен тотылачак. Күңелле чарадан кунаклар да мәктәп коллективы да канәгать калды кебек. Әлеге чара иҗади хезмәттәшлеккә этәрер дип ышанабыз. Мөнира Арсланова, Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Инвалидлар мөмкинлегендә чәчтарашлар җәмәгать мунчасы Тамчы бассейны, кинотеатр бушлай хезмәт күрсәтә. Бүгенгә кадәр буенча хезмәтеннән 22 кеше файдаланган. Бассейнда су керү, кинотеатрда бушлай кинофильмнар карау мөмкинлеген кулланучылар булмаган. Район үзәк китапханәсе хезмәткәрләре картлар һәм инвалидлар йортында мөгъҗизалар кыру уенын оештырды. Шундый ук чара Түбән Табын интернат мәктәбендә дә узды. Интернат мәктәптә тәрбияләнүчеләр ГТО нормативларында тапшырды. Спорт бәйрәменнән безнең репортаж. Түбән Табын сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балалар өчен интернат мәктәбендә 78 бала исәпләнә. ГТО нормативларын шуларның 22-се тапшырды. Спорт чарасы балалар өчен бәйрәмгә әверелде. ГТО нормативларын тапшыргач, сезгә инде кайтачак узачаклар, алтын, көмеш, бронза, көнчек тапшыры, һәм шул узачаклар кайткач сызаны күкрәгегезгә тагып йөрегез. Аның исеме ГТО без границ дип атала. Иң көчле укучыларны билгеләйбез, һәм шуларны инде яңадан итокта инде без тәбрикләячәкбез. Беренче, икенче, өченче урыннар алганнарга медальләр, грамоталар һәм истәлекле бүләкләр тапшырачакбыз. Балалар турникта һәм идәннән күтәрелү, алга иелү, туп ату буенча көч сынаштылар. Йөгерү, озынлыкка сикерү буенча нормативлар тапшырдылар һәм матур нәтиҗәләр дә күрсәттеләр. Мин яратам физкультура, сикерергә яратам, топ атырга яратам, баскетбол уйнарга яратам, бассейнда йөзәргә яратам, и сикерергә яратам. Мин күбрәк яратам тупларны атырга, йөгерергә. Бүгенге ярышларга җиңәм дип килдеңме? Әйе. Сәламәтлек мөмкинлекләре чикле булса да, безнең балалар инде югалып калмыйлар. Безнең үзебезгә дә мәсәлән, мәрхәмәтлек декадасы кысаларында да төрле оешмалар үзләренең төрле чаралар белән килеп тора. Мәсәлән,
район китапханасы, музей, бассейн, социаль яклау үзәге, культура огырту йорты белән без тыгыз элемтәдә эшлибез. Спорт бәйгесендә җиңелүчеләр булмады. Балаларга медальләр, грамоталар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Укучылар үз уңышларына да, иптәшләренекенә дә бердәй сөенүләре белән сокландырды. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мәктәп укучыларына төрле проектлар тәкъдим ителә. Мөслим егете, Мөслим кызы проекты иң популярыдыр мәгәен. Җәмигъ мәчетенә дә укучылар әлеге проект кысаларында килде. Татшуран мәктәбе укучылары Җәмигъ мәчетенә экскурсиягә килде. Экскурсиялар Мөслим егете, Мөслим кызы проекты кысаларында оештырыла. Балалар мәчет белән танышты, никах бүлмәсен, китапханәне карады. Иң аввал инде килгән балаларны без мәчет белән таныштырып киттек. Мәчетнең нәрсә икәнлеген, гомумән мөхтәсибәтнең эшчәнлеген һәм нәрсә белән шөгыльләнә мөхтәсибәт, нәрсә белән эшли, нәрсә белән шөгыльләнә кешеләр кайсылары мәчеткә киләләр. Һәм инде шулай ук инде аларга үткәрдек тәрбия дәресләре. Үзеңне тоту булсынмы, сөйләшү әдәбе булсынмы, хәзер инде менә безнең инвалидлар декадасына кагылышлы булган ул мәсьәләләрендә шулай балалар белән әңгәмәләр дә корып, үзенә күрә бер дәресләр һәм тәрбия дәресләрен үткәрдек инде, Аллаһның рәхмәте белән. Хәзрәтләр укучыларга сәламләүнең мәгънәсе турында сөйләде. Никах, исем кушу тәртибен аңлатты. Балалар дин әһелләренә үзләрен кызыксындырган сораулар белән дә мөрәҗәгать итте. Мөслимгә бардык, милгезгә кердек, мәчеткә кердек, лицейга кердек, мәчеттә күбрәк файда. Монда рәхәт. Без бүген мизгилдә булдык. Анда без волонтерлар турында сөйләштек. Шуннан соң без техникумга бардык. Анда безгә экскурсия ясадылар. Шуннан соң без мәчеткә килдек. Миңа мәчеткә бик нык ошады. Безнең монда дөресләп исәнләшергә өйрәттеләр һәм дәресләр күрсәттеләр. Алар күләр Мөслим тарихы белән танышалар, аннан достопримечательностьлары белән танышалар. Һәм без әле тагын батырлар йортына барабыз, анда музейда булачаклар, алар безнең районның батырларын күрәчәкләр. Мин шулай ук үзем укытучы булсам да, мин менә уже 22 ел Мөслим районында яшәп, Җәмигъ мәчетендә, политехник техникумда, ниләрдә үзем булган югы, үземдә вот техникумда ремонт булган, аны күрдем. Менә анда матур мәчет төзегәннәр. Мизгилдә шулай ук волонтерлык направлениесе бар, аны турында белдем. Проект кысаларында мәчеткә 14 мәктәптән 350 бала килгән. Мәчеттән тыш укучылар районның башка социаль учреждениеларында да кунак була. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне иманыбызга кайтып тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.